Xатын qızlar, köprək yılmayığız, siyinigiz, biz bitimizi, bizning yılmayığımız bilə bu dünyaya bəxit alıb kiləbiz. Ham matur bulurğa qurıqmağız, hər kim individual, ham özünşəlikli. Şuna görə min deyib durığız, əgər də nedir komplekslər, nedir anlaşılmamışanlıqlar kelib şiqqan ikən bizim tapşırığa rəxin edigiz. Biz barısında alıp atırmız, sizgə, öz-özünüzgə ışanlış istərimiz, ham siz başınızı yuqarı kötərib, olğa barırsınız. Hər xatın qız, şidər xammadır. Əligə mini əsərlilər əfizdən biz Giraniyimizni üzgərtə başlayışabız. Bu adına Giraniyisi Gülünə. Bu min tapşırı Yanğı Asır telekanalında min Gülünə Səfərova bilər. Gülünə, sələm, sələm, sələm. Tırma otururununa. Mənə o bizning Gülünə, Gülünənin dasyası bilən tanışıb kedik. Feyz Rahmanova Gülünə Ravil qızı 1991 yılının 13 dekabrında Əlki rayonu Şuvaşki Şiva avulunda tuğan. Bilimi yuqarı. Hazırki vaqtda ailəsi bilə Orçada yaşayır. Ailə hələ kiyevdə qızı Leyla, onları Əmir həm İslamını tərbiyəliylər. Gülünə yolğanını 200'lilikni yaratmay. Şeşəklər üstürürgə həm təmli rizıqlar pişirirgə yarata. Tapşırığa kilib tışqı qiyafətin özgərtirgə, yana emosiyalar alırğa tili. Gülünə hazır senin dasyeni qarab ketkəndən soң, min söyləgəndən soң tamaşaçılardan milyon sıra. Necik şulay? O balalı ergə kiyevgə şıqqanmı? O balanı 10 yaşında tapqanmı? Olay bula olmay. Hazır mənə bu biz söyləgənlərgə, biz əligini eşitkənlərgə sen anlatma berib ketəli. Mingə dərісində 28 yaş, erime 34. Bugünkü gündə bizim 3 balabız var. Kızımız Leyla, ana 17 yaş, oğlumuz Əmir, 4 yaş hem İslam, 1 yaş. Subhanallah. Allah'a şükür biz big bay. Big tatlı zor aile. Men kichkinadan xayolangan edim. Biləydim men 3 balam bulasın. Sizin programmaga men 3 yıl ellik xat yazgan edim. 3 yıl ellik. Men o xat turunda indi unutkandaydım. Günlerden bir gün hop. Siz menga haber verip meni chaqirdilar. Ничектер күрәсең, ул хат артта калган булган, вакыты җитмәгән күрәсең. Худайдан насыйп булмаган. Безнең кулларга килеп эләкте ул. Без шаккатты, без сиңа сокландык. Син шундый иштәлекле һәм теге шундый үтемле итеп язган идең, анда мин килергә тиеш, чөнки шулай дип, шуңа күрә без син чакырырга булдык. Силә, бит кеше хакыты булды. Силә Гөлинә дип. Мин кияүдә 5 ел. Без ирем белән иленешкәчтән соң, Актан минем кайнана әнием Актаныш районыннан. Анда аның әти-әнисе біз аларга кунакка кайттык. Анда кунакка кайткач, мин бу Лейла белән таныштым. Лейла ул нәкъ менә олы кызыгыз. Олы кыз, ул минем кайнана әнинең бер туган племенницасы. Ул 6 яшында ятим кала һәм аны әби бабасы тәрбияли. Без кунакка кайткач, аны күргәч, ул миңа ошамады, чөнки ул кунаклар белән бергә утырып ошамады. Ул айрым yerdə дәрес киләде. Анда менә мультфильмнарда Маугли дигән бала була бит. Дурфа менә шундый көннәрдән бер көнне начар хәбәр килде, әтисенә инсульт булган дип инде тагын бер удар. И шунда без гаилә белән бергә киңәшләшеп, ул баланы алып килергә булдык. Үзенең баласына да әле акыра кычкыра, әмма башка сиңа бит әле гомумән туган булмаган кызны алып, һәм син шундый аны тура шундый яратып сөйлисең, шундый сокланып сөйлисең. Яратам, ул минем Аллага шөкер шундый бик акыллы кыз. Ул хәзер элек аны мин карасам, хәзер ул мине бик контролировать итә. Киң гардеробны, чәчне нишләргә, кием алырга барганда да ул полностью атыйды, килешә, килешми, барсын да контролирует. Бу бала бездә булуына да мин ирем молодец дип әйтәм. Мин түгел, хатын кызны бала ярата ул хатын кыз. Ул табигатьтән килгән әни кеше ул, кыз бала. Шуның өчен хатын кыз баланы ярата ала. Әмма ират кеше шит баланы миңа калса бар иратта ярата алмыйдыр дип уйлыйм. Минем Римаз, Аллага шөкер, bir qarşı kelmedi. Rimaz молодец дип уйлыйм. Камерага карап әйтәсең. Римаз, мин сине яратам, син молодец дип.
Білейін ол яратканны. Уялма Гүліне, иратларға гүл бітірді кәдімі пішілдап, бұны жай шыққан сайын әйтіп тұрға керек. Бұны бет жай шығып тұра, 2 камера 2 яқтан сен түшірі. Сен өзің нешік көресің? Бізге ендір мақсатлар қойырға керек, план түзірге керек. Бірінші, мұны өзгертеміз, екінші бұлай ешлейбіз дейіп. Біз мұны бірге ешлейбіз ейді. Мен дұрысың әйткенде сіздің командаға ұшанам. Лекен өзімні Лейле білән бір дұлқында көресім келе. Лекен әзірек онардан айырласында келе. Ешшігі бары-бір бар бетінде. Лекен бары-бір заманша матур болып көрінесім келе. Еш өз артынан қараған шынды заманша үш бала әнесі. Мен ұшады еріңнің еткен сөзі қыт білеш болып шешін алып қайтарсалады, нормальный болашақ өзгерірге деп барасын, өзгер деп жіберген. Мене мұнсы яқшы, алайсақ қой біреулердің ерлері 1 сантиметр қағына кесегіз емі деп жіберелер шешілері. Yok енді біз ұшанып келгеш, алай кертелер қоймасқа деп не. Алла бірсі. Қазір барысында қарарбыз, бір белгілі бір фикірге келер біз Алла бірсі. Әм әлбәтті әйінді өзгерішін бар яқшы қағына болашақ. Амин. Мен сізге шағам. Рахмет. Міне шулай кеттік, біз өзгерірге барғаншы, матурлық салонына юл тұтқаншы, дағын бір жерге кіріп шығасыбыз бар. Мұнсы сюрприз, біздің бірге қалғыз кеттік. Әдетте біз өзгеріш этапларын қар вақыт матурлық салонынан башлап жіберейдік. Ләкин бүгін башқа шарақ болар. Героинебіз Гүліне ешқына өзінің баш ауыртуына зарланды. Шуңа көрә біз аны медицина үзәгіне білгіш янына алып келді һәм невропатолог хәзер аның белән аралашып алыр, сорауларына жауап бирер һәм киңәшләрен бирер. Ә біз күзәтеп тора алабыз. Соңғы вакыт минем башым бик нык авырта башлады. Баш әйләнә, баш ауырткан вакытта кысасы килә. Күз аллары караңгылана. Баш ауыртуның төрле сәбәпләре булырга мөмкин. Шуңа күрә біз башта сезнең белән сөйләшәбез. Аннан соң мин сезне карыйм, шуннан соң инде киңәшләр бирергә дә була. Мин тапшыруы һәр вакыт сәламәтлек сагында. Хөрмәтле хатын-кызлар, тапшыруга хат язганда сәламәтлегегез белән бәйле булган проблемаларыгыз турында да әйтергә онытмагыз. Без сезне тиешле белгечләргә, табибларга күрсәтәбез. Героинебез Гүлинә хатында еш кына баш авыртуы хакында язган иде. Шуңа без аны Казанның яхшы клиникаларының берсенә алып килдек һәм табиб консультациясе үткәрдек. Югары квалификацияле невролог Рузилә Тәлгатовна Гүлинәнең сорауларына жауап бирде. Киңәшләре белән бүлеште. Тегілей де қойып қарайбыз, көресің, бұлай да қойып қарайбыз. Қазіргі уақытта біз Камелия матурлық салонында, һәм міне біздің білгішлер, мастерлар енді өз орындарында. Юлия таныш болығыз, біздің яңа мастеріміз. Һәм енді даими шеш хавасыбыз Зилә Фәрхетдинова. Шеш тұрышына нәрсе дейерсіз? Гүліне өзі бұяған болған еме шешін. Аның енді ялашқан әбірі ол шешін қараңғырақ түске бұяған. Һәм менә хәзер аның монда ашыграк төс, очлары караңгырак. Шуңа күрә аның шәше тагын да юқарак булып күренә. Юлия, нинди төс сайлыйбыз? Күзенә карап, медный оттенкалар. Медный. Ну бик ул гүнде җирән булып тормый шак бит. Юк, ул бик тәмле, шундый матур төс була. Бөтен секретларны ачма. Баш тәмле. Төс. Матур төс ясыйларында куркыныч миңа хәтта үземә. Кызлар максатны аңладылар, без үзебезнең максатны билгеләдек, уртак фикергә килдек. Димәк, эшли башлыйбыз. Ә сез күзәт аласыз. Бу мин тапшыру Яңа гасыр телеканалында мин Гөлнә Сәфәрова белән һәм безнең кызлар. Алар эшләргә әзер. Киттек. Менә Гүлинә шәшегезне буяп та бетердек инде, укладка гына калды. Әйме Юлия? Әйе, бедрәләтеп алабыз да. Шуның белән бетә. Гүлинәне шокка кертәбез хәзер. Юк, Гүлинә, курыкмагыз. Хәзер без әле шәшегезгә төстә биреп алабыз.
Bizning bunda proses bora, o'zingiz ko'rib turasiz qizlar. Bu endi stadiya narsa ishlaymiz hozir. Bu final. Bir topqir sora shesh bilan ko'rdim endi men Gulinani. Qo'rqitdik endi bizani. Bunda endi shesh akringina jirenskiga kirib bora. Men kulmak desang da bo'lar endi hozir senda. Biroz yoqtirib. Oho. Narsa ishlaymiz. Zile, tag'in bir moment Gulina boshining qovuqlanuvini zorlangan edi. Ammo problem bilan menimcha ko'pchilik xotin-qizlar ko'zga ko'z uchrashadi, begirakda bolalarni emizgan xotin-qizlar narsa ishlarga ham ish shortlarida bundan qutulib bo'lamandir qiybatli shampunlarsizmi? Biz endi Gulina bilan aning sababini anglab oldik. Ul 3 kun sayin burishli maska yasay ekan. Aha, bunda men Burishli shampun men bola shotam shunga ko'ra shulay bo'lgandir deb o'ylab o'tirgan edik biz. Shesh o'stiram deb u burishli maskalar, shampunlar qo'llanganda ham shunga ko'ra endi u o'sha kerakini yasagan. Kirisincha buzg'on, narsa ishlar kerak ekanligini hozir Zilya sizga borisida anglattir. Aliga Zilyaning metodlariga ko'chgancha bir 10 minutimiz bormi bizning? Olsa qizlar berib turamiz bizga bir 10 minutga, chunki bizning Olsu keldi munda Rahimit. Bizning vizajistimiz Olsu narsa ishlaymiz 10 minutga senga Gulinani berib turamiz. Meni 5 minutda jeta. 5 minutda jeta. Vizajist bo'larak mening birinchi ko'zim qizlarning irinlarini tusham. Irinlar jilda kipkashtin, ishigalar ortidan qararga ekanini men senga hozir o'rgatib ketam. Ham maska yasaw usulini ko'rsatam. Buning uchun bizga bol, shakar ham zaytun moyi kerak. Birinchi shiratda teri pilingga azir bo'lirga tiyir. Ya'ni irinlarni porlandirishga kerak. Momiq olib, uni qaynar suvga monshig'iz ham irinlarga qo'yig'iz. Bu yengil, soq ham yumshoq qina yasalirga tiyir. Buning uchun tish yistartgich tayyorlayman, lekin u yumshoq bo'lsin. Skrab irinlarda 5 minut turishga tiyir. Shulaygina barliq foydali komponentlar teriga singadi. Aliga skrabni jildi suv qo'llanib yuvib tushirasiz. Ondan so'ng irinlarni yumshoq to'qima bilan keptirasiz ham to'qliqli krem surtasiz. Gulina, sen burishli shampun ham burishli maska yasasan ekan endimi? Nechuk yesh yasaysan sen? Men bosh yuvan sayin endi 3 kunga bir boshni yuvam. Shunda endi vitaminlar boshima maskalar yasayman. U sening boshingni eshittirami? Endi u aning effekti shu deb yozilgan, bosh yonida tegishli. Mana hozir biz aning sababini bildik. Nechap sening boshing yongan, nechap sening qovuqlangan. Ham men senga ko'rib bilan aytgan bu qovuq tugil deb. U endi shesh terisining, bosh terisining yolqinsinuvi deb. Hozir endi biz sening boshingdan u qovuqlarni yuvib tushirish uchun uyingga qaytgach sen narsa ishlarga tegish. Sen osh tuzi olirga mumkin. Voq osh tuzin, shunday voq osh tuzin, yoki endi soda, ham efir moyi, balki maska ya balzaming bordirmi, shularni birga bulg'atib, u endi skrab shakli bo'lirga tegish. Mana biz ish shortlarida endi bitga, tanga, skrablar, pilinglar yesh yasaymiz, bizning bit terisi shuma ham yaltirab turadigan bo'lsin uchun ten terisida shulay. Boshqa biz bir narsada surtmaymiz, bir narsa ishlattirmaymiz, ham mana bor shu qobiqlar bizning sheshga yopishib qola. Shesh bizning ko'pirinki bo'lib turmaydi. Mana shunday sen aytding, bit ob'yom yo'q deb, endi ko'pirinkilik yo'q deb. Ko'pirinkilik borliqqa kelsin uchun biz mana shunday piling yasaymiz. Men senga hozir ko'rsataman. Tuz bilan efir moyini qo'shgandan so'ng massaj harakatlari bilan boshqa surtamiz. Bir 5 minut şöyle masajlaymiz, azrakkina kutamiz, tag'in bir 2 minut ham jilli suv bilan yuvib tushiramiz. Efir moyi qo'llanganga ko'ra, ortdan shampun bilan bu bor moylarni yuvib tushiramiz. Ham shulay mana kundalik turmushda senchik shampun, balzam bilan qo'llaning, shulay shampun ham balzam bilan qo'llanasan. Otnaga bir tapqir mana shunday piling yasaysan, ham o'zining yaratgan burishli maskani 2 otnaga bir, yemi? Rahmat sizlarga. Do'stlar, sizga da bu pilingni profilaktik maqsadlarda yasarga kengаш etaman. Yeter qizlar duqillanib
kistочкаларны, помадаларын төшереп җибәреп, тирләп пешеп, каушап хәтта менә нәтиҗәне әзерләп куйдылар. Но дулкынлануыгыз юкка түгел, чөнки дөресен генә әйткәндә, менә былай эксперименталь рәвештә үзгәртү безнең һәр тапшыруда булмый. Бу чынлап та бик кыю адым. Әйтәләр инде, мастер нинди булса шул якка тарта дип, менә безнең Юлия. Аның прическасына карагыз, аның хылкына карагыз, шундый һәм безгә берәр нинди эксклюзив кирәк диде. Дилә ярар дип ризалашты, һәм алар бергәләшеп эшләделәр. Һәм менә нәрсә килеп чыкты. Алсу молодец, мейкап миңа ошый, яшел тоннарда бар монда, име? Хәзерге вакытта минемчә тамашачылар теге яктан Гөлинәнең чәчен күрә, име? Инде аларның йөрәкләре тибә. Гөлинә монда 5 агары бетте Гөлинә тынычлан. Бар да яхшы. Бар да шәп. Минемчә без мондый чәч белән һәм мондый укладка, мондый прическа белән синең эчендә утыручы утны чыгара алдык. Менә беренче карашка без синең белән таныштык, сөйләштек, без шундый, мин генә, минем эш балам бар, һәм бар да яхшы. Но менә синең белән көн дәвамында аралашу дәверендә мин күрдем, эчтә синдер ут утыра, име? Шундый живчик, мин моны эшлим, мин моны булдыра алам дигән шундый ут анда. Һәм менә бу утны без чыгара алдык дигән. Карыйбызмы? Карыйбызмы? Ишетәсезме? Йөрәк типкән тавыш ишетәсезме? Гөлә күзеңне аш. Синдер fashion журналдан кебек. Монда әле Гөлинәнең түгел, безнең кызларның реакциясына карагыз, һәрберсенең күзендә яшь. Кызлар, нәрсә булды сезнең белән? Гөлинәгә карадык барыбыз да. Минемчә бу бомба, име? Каян токтойсыз моны хәтлек чәч. Сүз юк. Монда булмагандыр әле. Бер кайчанда. Дөрестән дә теге күңелдә булган ниндидер әрсезлек. Ул шук, ул шаян, сез игътибар итәсезме, кызлар? Ул шаярта, ул юмор бирә һаман. Мин булай түгелме? Мин түгел, минем борыным зур бит. Ул шаяртып бит, шуклык. Менә бу шуклыкны чыгара алдык без. Ну, минемчә бу фреш, җиңел, рәхәтлек, шуңкы кара иде, кара язгыча булды инде. Хәзер без язгыча шундый күңелдәге дәртне ачып сала торган прическалар. Юлия ул үзе дә елый хәзер, үзенең эшенә чөнки бөтен күңелен биреп эшләде. Калдырабыз сине көзге белән, кызлар молодцы. Молодцы. Бу мин командасы киттек. Опа! Сәлам, сезгә мин бүген классик күлмәкләрне гади тормыштан ничек кияргә икәнен күрсәтеп китәсем килә. Беренчедән, мин шушы рейлдан шушындый классик күлмәкне күрсәтәм сезгә. Һәм инде моның әлбәттә озынлыгы бик тә актуаль, матур озынлык, шундый хатын-кызның гәүдәсен, буй-сынын күрсәтә торган озынлык. Кышкы сезонда, язгы сезонда, көзге сезонда без аны bir hiç şiksiz şuşunday obraz bilen kiye alabız. Hem elbette indi bizning bilni күрсәткәндә ул бик тә актуаль образ булып торачак. Шул ук вакытта йомшак свитерлардан тыш безнең хәзер модада бик тә актуаль шушындай ирләр җилкәсеннән алынган кебек күлмәкләр, джинс шалбар белән, ниндидер ак шалбарлар белән без аны джинс куртка урынына да кие алабыз. Без аны гомумән аерым бер күлмәк кебек дип тә кие алабыз. Бу очракта миңа менә аны бежевый төстәге ремень белән куйган очракта бик тә ошый. Әлбәттә инде жакетлар, кара күлмәк булганда яки ак күлмәк булганда, ул безнең бик тә кызыл төсләр белән, ул безнең ниндидер кышкыра торган зәңгәр яки күк төсендәге зәңгәр су төсләр белән бик тә матур булачак. Мондый күлмәкне елга 2 генә тапкыр, теге 1 сентябрьгә барганда яисә инде туган көнгә барганда гына киясе түгел. Мондый күлмәкләрне без көндәлек тормышта теге аскы өлеше итәк кебек итеп тә куллана алабыз. Виш баю кибете безгә киң итеп ишекләрен ача һәм монда безнең стилистыбыз Лилия көтеп тора. Лилия, сәлам. Хәерле көннәр. Без бит бүген ут ясадык, име? Хәзер син безнең утка тагын ялкын да истәсең. Бомба булачак. Мен утын истәдем һәм ялкын истәдем. Шуңа күрә карамый калмагыз. Әйдәгез тизрәк киендерәбез. Әйдәгез киттек киендерәбез.
Гүлиненің бірінші образы, ол шундай модалы деп әйтегенде. Ол ең ашық төсләрдән. Казаки, бұл шушы ая киімін біз казаки деп атайбыз. Ол енді ең актуаль ая киімләрінің бірсі. Сумка шопер бұл шырақта аның тұрмыш рәвешіне бекте туры келе, чөнки ул 3 бала әнисе. Мини озынлык быел бикте модада 2020 елның иң актуаль трендлары. Хәзер біз бір образда күрә алабыз. Актыс мен үзем булай да актыс яратам. Икенчедән мондый фасондагы күлмәкләрне мин киеп тә караганым юк. Мондый кыска итәк үземне бер актриса итеп хис итәм. Хәзер Гөлнәнең икенче образын карап китик. Ул битне безнең укытучы һәм аңа нидер шунда тыйнак образында анда күрәсе килде. Ирләр күлмәге кебек рубашка, шунда 5 төсендә. Ул хәзер иң актуаль модельләрнең берсе. Затлы булган, кирәкле булган капкара күлмәкне без әзгенә көндезге образга әйләндердек шушы рубашка аркасында. Миңа бу образ бик ошады, күңелемә иң якын килгәне дип әйтсәм дә була, чөнки ул бик җитди, кырыс, тыйнак. Миңа бик ошады. Рәхмәт. Менә дуслар, инде зур команда белән без сезгә 3нче образны хәзер тәкъдим итәчәкбез. Монда Гөлинәнең якыннары килеп кушылды. Ире Римас, уллары Әмир, Ислам һәм кызлары Ләйлә. Ул әйтте, минем ирем бик җитди инде ул. Аңа белмим ошар микән, юк микән, һәм хәтта мин ишеттем. Телефоннан шалтыратканда да зинһар өчен егылма, әзер бул дип әйтеп куйды. Матур итеп күрәсез икән инде. Әмир, кычкыр әле әни дип. Әни. Катырак. Әни. Катырак. Әни. Ләйлә безнең монда заманча, әйме? Гөлинә әйтте. Ләйлә мине дикиндерә, дип без белән бергә йөрибез, киңәшләр бирә ди. Ләйлә, синең беренче реакцияң ништәсе килә? Ну, фикерең. У меня просто нет слов. Ошыймы? Совсем үзенә ошамаган. Римас, ошамаганмы? Юк. Кайсы җире ошамаган? Прическасы икенче төрле. Мин шаккаттым, чыннан да имеш, әшин шундый төскә буяганыгызга. Чөнки мин фотолар белән менә аңа образ сайлаганда, минем чыннан да аның менә шундый зифа буйсынын күрсәтәсем килде беренчедән. Аның билен, аның ниндидер яшьлеген күрсәтәсем килде, һәм язгы образ тудырасым килде. Һәм шушы язгы иң актуаль төсләр аңа бу чәченә прическасына туры килгәнгә, мин бик тә шат. Рәхмәт сиңа, Зилә. Менә бу результатка килгәчтен иң беренче инде мин бик курыктым, Гөлинәгә ничек булыр микән дип. Ләкин көзгегә ачылганнан соң, аннары күпмедер вакыт үткәннән соң мин Гөлинәнең реакциясын күргәчтем. Гөлназга да кабат әйттем. Гөлинә бу чәч төсен саклап тотачак. Ул кире шундый ук ялкын булып тора торган төскә чәчен буячак. Син бер вакытта да курыкма. Сиңа якты төсле макияжлар тоже бик тә килешә. Алдагы көннәрендә дә бизәнеп йөре. Сиңа бик тә килешә. Минемчә, менә шулай, синеме? Син супер фэшн әни. Фэшн әни. Бүтән кеше сиңа карап, авызын ачып калачак. Шулай бит? Римас. Давай комплиментлар, бүләкләр. Монда хатын, ул беләсең инде хатын, ул күзгә күренеп тора торган хатын. Һәм без шулай икәнлеген бүген избатлый алдык. Бездән чәчәкләр. Ой, бик Шулай. рәхмәт сезгә. Шундый гаммада шулай туры килеп тора. Яз. Сәхнә кешеләрен күрдем, профессионаллар белән таныштым. Сезнең аралашуыгыз, бер-берегез белән шаяртуларыгыз менә дөрестән дә мине икенче дөньядан кунак булып кайттым дип әйтергә. Бик зур рәхмәт сезгә. Дөрестән дә менә миңа ничектер дәрт истәдегез. Иремнең әти-әнисенә алар көне буе бүген балаларны карап, миңа шундый ял бүләк иткән өчен аларга да бик зур рәхмәт. Елмаясы килә, шаярасы килә. Син бит бу эшеңдә барысы да, эшеңдә безне чыгардык. Гөлинә, елмай, шаяр, син яшь, менә дигән әни, менә дигән хатын, ут хатын берсе белән әйткәндә. Ут хатын ясадык без бүген Гөлинәдән. Шуның белән без тапшыруга нокта куябыз. Мин Гөлнә Сәфәрова һәм чын профессионаллар командасы Алсу, Зилә, Лилия, без сезнең белән сау булашабыз. Арчаларга зур сәлам. Кычаклагыз әнигезне, яратыгыз әнигезне, бәхетле булыгыз.
Алдагы атна герое Ират тапшыруга хатны Айнурның хатыны Диләрә язып җибәргән. Диләрә ирен яңа образда, стильдә күрергә тели. Без аларның өйләренә бардык. Геройның гардеробын тикшердек. Барбершопта прическасын үзгәрттек. Һәм узган тапшыруларның берсендә катнашкан Гүзәл белән күрештек. Ә ул монда нишләп йөри? Тапшыруны карап белерсез. Бу мин тапшыру Яңа гасыр телеканалында мин Гөлназ Сәфәрова белән.